Исәнмесез укучылар, бүгенге дәрестең темасы параллелограмм мәйданы. Демәк, без бүгенге дәрестә параллелограммның мәйданын исәпләү формуласын чыгарырбыз. Параллелограммның мәйданын исәпләү формуласын чыгарганчы төп төшенчәләр белән танышып китик. ABCD параллелограммын карыйк. Һәм шушы параллелограммда аның бер ягын нигезе дип әйтергә килешик. Мәсәлән, ады ягы нигезе булсын. Капма каршы ягының теләсә кайсы ноктасыннан нигезне эченә алган турга үткәрелгән перпендикулярны аның биеклеге дип әйтергә килешик. Мәсәлән, BH перпендикуляры ады нигезенә үткәрелгән биеклек була. Шулай ук AB яисә CD ягын нигез итеп алырга мөмкин. Ул очракта, мәсәлән, CD ягын нигез итеп алсак, аңа капма каршы ятучы як, ул безнең AB ягы, шуның теләсә кайсы ноктасыннан CD-га перпендикуляр үткәрәбез икән. Мәсәлән, BH1 бу шулай ук параллелограммның биеклеге була. Ягъни, ады нигезенә үткәрелгән биеклек BH булды. CD нигезенә үткәрелгән биеклек BH1 булды. Теорема. Параллелограммның мәйданы аның нигезе белән биеклегенең тапкыр чыгышына тигез. Һәм әлеге теореманың исбатлауы белән дә танышып китик. Аның өчен ABCD параллелограммын карыйк. Һәм бу параллелограммда ады ягын нигез итеп алыйк. Шушы нигезгә үткәрелгән BH биеклеген карыйк. BH биеклек. Димәк, теорема буенча ABCD параллелограммның мәйданы адының BH-ка тапкыр чыгышына тигез. Һәм әлеге формуланың каян килеп чыгуын исбатлыйк. Исбатлау өчен ады ягына C түбәсеннән биеклек үткәрик. C биеклеге. Шарт буенча ады һәм BH перпендикуляр булды. Шулай ук төзү буенча C адыга перпендикуляр булды. Иң беренче килеп чыккан ABH һәм CDE эчпочмакларын тикшерик. Бу эчпочмаклар гипотенузасы һәм кысынкы почмагы буенча тигез. Беренчедән, AB һәм CD яклары параллелограммның капма каршы яклары буларак тигез. Икенчедән, A һәм D почмаклары тигез. Алар AB һәм CD параллель турларын AD кисүчесе белән кистергәндә барлыкка килгән тиңдәшле почмаклар. ABH һәм CDE эчпочмаклары тигез булганлыктан, аларның мәйданнары да тигез була. Димәк, ABH эчпочмагының мәйданы CDE эчпочмагының мәйданына тигез. Шулай ук BHEC туры почмаклыгын карыйк. Һәм аның мәйданы нәрсәгә тигез була соң? Туры почмаклыкның мәйданы ике ягының тапкыр чыгышына тигез. Ягъни BH тапкыр HE. Икенче яктан BCEH туры почмаклыгының мәйданы ике фигураның мәйданнары суммасына тигез. Ягъни BHDC трапециясының мәйданы кушам CDE эчпочмагының мәйданы. Шулай ук эчпочмаклар ABH һәм CDE тигез булды. Ягъни CDE эчпочмагының мәйданы урынына ABH эчпочмагының мәйданын яза алабыз. Ягъни BHDC трапециясының мәйданы кушам ABH эчпочмагының мәйданы. Шулай ук бу сумманы ABCD трапециясының мәйданына тигез дип әйтә алабыз. Ягъни BCEH туры почмаклыгының мәйданы ABCD параллелограммының мәйданына тигез була.
Туры почмаклыкның мәйданын табу өчен BH-ны HY-га тапкырларга кирәк. HY кисемтәсе үз чиратында HD һәм DY кисемтәләренең суммасына тигез. ABH һәм CDY өчпочмаклары тигез булганлыктан, AH һәм DY кисемтәләре тигез, ягъни HD кушам AH. AH һәм HD кисемтәләренең суммасы AD кисемтәсенең озынлыгына тигез була. Ягъни бу тигезлектән BCYH туры почмаклыгының мәйданы BH һәм AD якларының тапкыр чыгышына тигез. Икенче яктан туры почмаклыкның мәйданын ABCD параллелограммның мәйданына тигезлеген күрсәттек. Ягъни бу тигезлектән ABCD параллелограммның мәйданы нигез һәм аңа үткәрелгән биеклекнең тапкыр чыгышына тигез икәнлеге килеп чыга. Теорема исбатланды. Бүгенге дәрестә параллелограммның мәйданын исәпләү формуласын чыгардык. Әлеге дәреснең теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашканчыга кадәр.